Сәлем дуслар, біз яна спорт дүниясында. Бүгін көрәш турында сөйләшербез, героебыз гади генә түгел. Хәзер үзегез күрерсез. Әйдә киттекме? Дуслар, күз алдыгызга китерәсезме? Шушы кичкенә генә буйлы, зифа гына сынлы кыз егетләрне алып сала. Күп кенә ярышларда җиңүләргә ирешә. Рудия, көрәштә кызларда бармы белмәгән идем бердә. Бар, шөгыльләнәрәк кызларда, егетләрдә инде заманасы шуны. Үзең ничек көрәшкә кереп киттең? Минем әти көрәшче иде. Һәм мин гимнастикага йөридем. Тренировкадан соң һаман керәдер инде көрәш карарга, сабантуйларда карыйдыр. И шуннан кызыгып китеп, әйдә әти көрәшкә алып бар дип әйттем дә, ул риза булмады. Ләкин кыз кеше ничек көрәшкә барсын дип һаман сайын әйтеп, алып бар дип алып барды. 12 яшымда көрәшкә йөри башладым. Нәрсәсе белән кызыктырды шушы спорт төре? Кызлар менә үзең әйтмешчә, инде күбрәк шул нәфис гимнастикадыр, тимер аякта шулдыр, шундый спорт төрләренә тартыла бит. Бию, көрәш бөтенләй ят. Мин үзем кызык кеше. Шуңа көрәштә адреналин бар. Ярышларда катнашканда, инде тренировкаларга йөргәндә, шул именно көрәшкән вакытта күп адреналин алам. Удия, көрәш нәрсәдән башлана? Һәрбер спорт төре кебек, көрәш разминкадан башлана. Миңа килгәндә Илсалап килде аны. Ул как раз монда укырга күчтеләр дә инде алар. Һәм Илсалап килдем, минем кыздай көрәшәде. Сездә жүргә мөмкинме? Әйтәм, жүргә. Мин бит кызлар белән шөгыльләнгән юк. Аларны тәгескән тренировкаларга алып барырга. Шуңа күрә әкрен-әкрен шулай йөри башладык та инде. И китте. Тренировкалар әкрен егетләр белән танышып, бөтенесе әкрен генә шулай көрәшә башладык инде. Тренерлыкта сез ничә ел инде? 2001 елдан шөгыльләнә башладым. Хәзер инде 20 ел була инде, почти 21 ел. Димәк, 20 ел практикада менә шушы бердән-бер кыз инде. Бердән-бер кыз бүтән. Килгәннәре бар, тагын бер кыз килгәне бар. Ул үзе теләп килде дә инде. Булат Рахман, сездә көрәшергә буламы? Мен әйтәм, без кызлар белән шөгыльләнгән юк. Шуңа күрә ул, мен әйтәм, малайлар белән бергә риза булсаң, мен әйтәм, кил дидем инде. Ул да җирдә 1-2 ел җирдә, нары ул институтка күчте. И аннан соң, бүтән килмәде инде. Просто вакыт та җитмәде дә. Аннары шул менә Рудияләр белән алар бергә әзәк партнерлар белән как бы шөгыльләнеп киттеләр әкрен генә. Ярышларда кызларга да катнашырга рөхсәт ителә индеме? Ул көрәштә түгел, билбау стилендә. Вольный стиль була инде ул. Аяклар белән бидролар ярый инде анда. Но именно көрәштә юк. Көрәшкә йөри башлагач, малайлар белән көрәшәдер бит инде. Это не описать словами урысча әйткәндә. Хәзерге вакытта миңа даже җайлырак малайлар белән көрәшергә. Ярышлар вакытында шулай малайлар белән көрәшәсеңме? Хәзер кызлар белән көрәшәм. Шул Билбау көрәшендә. Кичкенә вакытта инде 12 яшьтән 18 яшькә хәтле малайлар белән көрәшәдер ярышларда. Бу рөхсәт ителә. Ителми, но желающий булгач рөхсәт бирәләр. Ир-егет көрәшчеләр бик каршы инде бу күренешкә, кызларга нәрсәгә бу диләр, матур күренеш түгел диләр. Син белән килешәсеңме? Бер яктан килешәм дә, бер яктан килешмим дә. Хатын-кыз буларак та ограничение булырга тиеш, но үзең теләсәң, почему бы и нет? Зыян салынмы? Салына егетләр белән көрәшә башлагач, менә сындырсаң, авырттырсаң, андары ничек бала табасың дип, һаман сайын әни минем бер 5 ел риза булмады минем йөргәнгә. Һаман сайын борчылып ярышларга киткәндә сындырмайлар дип, малайлар белән көрәшәсе бар бит барыбер. Булай булдымы соң андый ишаратлар, нәрсәдер җәрәхәтләгән? Юк, Аллага шөкер булмады. Ничә ел шөгыльләнәсең инде? 8 ел. Гомумән менә кызлар ул бүген табигый күренешме, әллә сирәк күренешме? Юк, ул табигый бик сирәк тә әйтеп тора булмый. Хәзерге көрәш бит ул бит хәзер бик күп җоллар ачыла. Шул көрәш танышу, аннары һәм шуңа күрә дә инде без көрәш белән шөгыльләнә башлагач, кызларны аларга хәзер соревнование күбрәк башланды. Һәр Билбаулар кергәч,
Endi xotin-qiz kurashi u bit endi тоже qo'shiqda aybat priyomlar da ko'rinadi. Shunga ko'ra ularning tilaklari bo'lg'ach, biz ani men nasa deb aytasim keladi. Men shodman, uni ko'rib aybat kurash bo'lganda kurashi qizlar kurashi. İrad kurashchilar meni bek xuplamay, конечно. Ну, onsa durust da endi. Birlanda xotin-qiz bit endi o'ltiga og'irroq deb aytadi. Bu kurash bit o'ltiga yengil kurash tugul ol. Baribir ko'targa kerak. Onda bit endi xotin-qiz ol nishikdir nesa deb aytasim keladi. Ol более женственный deb aytasim keladi. Ну, shunga ko'ra endi каждый выбирает по-своему. O'zinchik tili shulay kurashadi. Ну, как бы tila bolalar o'z sportni deb aytasim keladi. Гомумән менә көрәш турында әйткәндә, нинди спорт төре бу? Тормышта төрле шартлар була. Аллам сакласын, ләкин үземне якларга барыбер кирәк. Алай итеп, теге бөтен кеше белән көрәшеп түгел, но все равно Тормышта да булышай диде. Тренерың белән шушы 12 яшьтән бер тренермысың? Юк, мин тумыштан Ишкарала шәһәреннән, Марий Эл Республикасы. Минем беренче тренер Гарипов Ильдус Назипович иде. Мине шундый чемпионка ясады ул. Йошкар-Олада шөгыльләнә башладым. Ничә яшеңдә монда күчендең? Менә 16 яшьтә без күчеп килдек. Һәм 16 яшьтән менә әлеге вакытта миңа 20 яшь, 4 ел Казанда торабыз һәм монда шөгыльләнәм. Йошкар-Олада бар иде менә синең кебек көрәшче кызлар. Юк, анда гомумән Билбауда да юк, көрәштә дә юк. Мин бер үзем беренче кыз көрәшә башлаган. Татарстанга килгәч, үзең кебек көрәшче кызлар барын күрдең инде. Күрдем, Билбауда кызлар бик күп, хатын кызлар да, яшь кызлар да шөгыльләнәләр. Син шактый гына җиңүләргә ирешкәнсең дип беләм. 15 яшында без бардык ярышка, Пермь өлкәсенә. Һәм анда беренче урын яулап, кандидат мастера спорта ия булдым. Һәм шуннан башланды инде минем көрәшче буларак тормышым. Нинди титулларың бар тагын? Әлеге вакытта мин кандидат мастера спорта. 2021 елда подтверждай иттем яңадан. Хәзер алдагы көндә хыялда мастер спорта булырга инде. 2020 елда Сабантуйда төп батыр булып калдым һәм 50 килолык тәкә җиңдем. Әйді, менә безнең беренче урында иң яше ерактан килгән супер-пупер көрәшче кыз безнең Йошкар-Ола гүзәле Габдуллина Рубия! Браво! Браво! Ваша сәкәне күтәреп тора. Фото. Әйе! Бүгенге көндә кимлеккә укыйсың? Бүгенге көндә тренерга укыйм. Поволжский государственный университет физической культуры и спорта. Икенче курста. Нинди спорт төрен буенча тренер? Көрәш. Көрәш. Үзең кебек кызларны көрәштергә хыялланасың инде. Кызлар, егетләр. Шундай исәп. Үлем бигрәк кем бу? Ничә яшьтә менә балаларга көрәш белән шөгыльләнә башлау кирәк? Минемчә уйлаганда, менә беренче класска балалар бара бит инде. Шул вакыттан өйрәтергә, уже була. Һәм менә әйтәләр 5 яшьтән, 3 яшьтән. Мин аны бик игътибар итмим. Шуңа күрә дә аларның бит әле балалар булгач, алар балалар теге нәрсәсен күрәс кирәк бит. Барып теге нәрсә дип әйтәсем килә. Уйнап, көлеп, все равно. А без монда хыялларны өйрәтәбез, конечно же, более таким упражнением авырлыкка. И шуңа күрә инде мин аны бит травмоопасныйрак кенә. Бездә көрәштә шундый сразу алып барып. Хотя гимнастика, олимпийские виды спорта, алар иртәрәк алалар. Но без шуңа күрә дә аны мин аны игътибар итмим. Потому что үзләре и рост, как бы нәрсәгә бирелә инде росту, телосложение и так далее, генә шундый чәлләргә. Гомумән менә тартыламы балалар көрәшкә бүгенге көндә? Бүгенге көндә тартыла, беләсезме кайчан була ул? Менә без аны күрәбез. Сабантуй беткәч, Сабантуйлар буде, и аннары шул теге әтиләрен, әниләр килеп, балаларны алып киләләр. Һәм или же менә соревнование күрәләр дә инде. Кемдер шатып китәләр дә инде, киләләр.
Biz аны сентябрь вакытындан тырышабыз инде аларга балаларны. Потому что как раз учебный сезон, потому что авыр аларны, допустим, яңа елдан алсаң, авырага кирип китәләр. Инде кайсы бер балалар өйрәнгән, шуларга яңадан өйрәтеп, яңадан күчеп авыррак. Шуңа күрә без аны ширек вакытында, ну, как бы уку вакытында безгә әйбәтрәк балаларны аларга. Аны чемпион буламы, булмыймы, анысы икенче, анысы баладан тора, и үзеннән характердан. Һәм шуңа күрә инде андый вакытта әйтәсем килә, ну, безнең көрәш аның дәрәҗәсе бар, шуңа күрә без аны үзебез дә шатланабыз. Балалар результат булганда һәм әйтәм, бу залда инде күп мастер спорты, чемпионат, дөнья чемпионатлары, майлары, утканнары бар. Шуңа күрә безнең инде монда, как говорится, кузница.